Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Җомга көне нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Бакчага график буенча Боровецкий күпере янындагы светофор белән булган проблеманы ничек хәл иттеләр? Гүзәл Шихапова ачыклады. Аларга карата әсәрләр, җырлар да иҗат ителгән бүген халыкара шәфкать туташлары көнен билгеләп үтәләр. Озак яшәүче иҗат коллективы юбилейын уздыра. Кавказ Чолды бию ансамбленә 20 ел. Юлларны базада яки бакчада уздырырга теләүчеләргә вакытларын юлдагы бөкедә уздырырга туры килмәс ахрым. Сүз Боровецкий күпере янындагы светофор турында. Май бәйрәмнәре алдыннан бакчачылар халык контроле порталына һәм ЮХИДИ инспекторларына назарланды. 1 минутка якын вакыт кына машина йөртүчеләргә җитми. Поворот слишком быстро проходит время. Если оттуда, туда поворачиваешь. Яшьлек проспекты ягыннан хәрәкәт иткәндә светофор чулманга баручылар өчен дә берничә секунд вакыт бирә. Машиналар агымы күп булганда барысы да чатны узып өлгерә алмый. Бакчадан шәһәргә таба хәрәкәт иткәндә дә шул ук проблема. Шуңа озын бөкеләр оеша. Борис Богданов узган елларда кыска юл үтәр өчен 10 минут көтеп торган. Нельзя так делать вообще. Надо немедленно сделать. Безопасность. Вот непродуманно очень. ЮХИДИ инспекторлары Чаллы транссигнал оешмасына светофорның вакытын үзгәртүне сорап мөрәҗәгать иткән. В субботу с 9 утра до 5 вечера увеличить время работы разрешающий сигнал светофора для транспортных средств по проспекту Яшлык. Это в направлении выезда из города. В воскресенье с 3 часов дня до 9 вечера увеличить разрешающий сигнал светофора в направлении города. Светофор яңа режим буенча иртәгедән эшли башлаячак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Toyota RAV4 автомобиль йөртүче 10 яшьлек баланы бәрдерткән. Вакыйга кичә кичке 5-тә Зәп бистәсенең Комаров урамында була. Машина Хади Такташ урамыннан беренче автомобиль юлына таба хәрәкәт иткән. Бәрелү нәтиҗәсендә малай төрле җәрәхәтләр ала. Аны ашыгыч ярдәм хастаханәсенә алып китәләр. Алдан фаразлау буенча гаип балада. Ул рөхсәт ителмәгән урыннан юл аша чыгарга теләгән. Гаеплене тикшерү ачыклаячак, инспекторлар җәяүлеләргә һәм машина йөртүчеләргә игътибарлы булырга киңәш итә. Май аенда бу балалар катнашында 6-нчы юл транспорт һәлакәте. Роспотребнадзордан алынган мәгълүматларга караганда, Чаллыда толпан тешләүдән интегүчләр һәм тычкан бизгәге белән авыручылар саны кинәт кенә арткан. Узган атнада толпан кадалуның 61 очрагы теркәлгән. Майның 1 җылы көннәрендә генә дә толпан кадалган 15 кешене ашыгыч ярдәм хастаханәсенә алып килгәннәр. Атна эчендә 5 чаллылы тычкан бизгәген йоктырып табибларга мөрәҗәгать иткән. Авыру бөерләрне, үпкә, тын юлларын, бавырны зарарлый. Шуңа күрә җыештыру эшләрен башкарганда белгечләр сак булырга, авыз-борыннарны битлек белән капларга кирәк дип искәртә. Халыкара шәфкать туташлары көне 1974 елдан рәсми билгеләп үтелә. Нәкъ шушы көне 1820 елның 12 маенда беренче профессиональ шәфкать туташы Англияле Флоренс Найтингель туган. Әлеге кыю кыз 1853-56 елгы Кырым сугышында көн саен дистәләгән кешенең гомерен саклап калган. Хәзерге заман шәфкать туташлары исә табибларның иң ышанычлы ярдәмчеләре. Аларның тырыш хезмәте белән авырулар аякка баса. Һөнәри бәйрәмнәре көне без Кама балалар медицина үзәгенең хирургия бүлеге шәфкать туташлары янында булдык. Ничек шешең беттеме, синең авыртмыймы? Анамда башкача авыртамы? Бу яктан авыртамы? Менә 34 ел Альбина Гомер кызы кечкенә пациентларның һәр кайсын үз баласыдай каршылы. Ул яраларны бәйләү кабинетында алыштыргысыз бердән-бер шәфкать туташы. Чаллы медицина училищесын тәмамлап, балалар хастаханәсенә эшкә килгән һәм бу көнгә кадәр биредә. Һәр хәрәкәте төгәл оста. Кулың чистада булыр, укытучылыкка бар дип киңәш иткән анисе. Әмма кыз медицинаны сайлаган һәм бер дә үкенми. Мин бәйләгән яраларның төзәлүе, балаларның сихәтләнеп чыгып китүе миңа зур канәгатьлек хисе тудыра. Авыруларга, аларның ата-аналарына, кешеләргә кирәкле булуын белән мин бик бәхетле. Быел Кама балалар медицина үзәгенең хирургия бүлегенә 35 ел тула. Коллективта беренче көннән бүгенгәчә эшләгән кешеләр бар. Бу шәфкать туташлары санитаркалар. Авыруның терелүе шәфкать туташының һөнәри осталыгыннан тора, ди бүлек башлыгы. Ул үзе дә хастаханә ачылганнан бирле хирургиядә эшли. Әйбәт операция ясау, гына битәр ул аның белән генә бетми. Аның бик мөһим операциянан соң әйбәтләп карарга, вакытында бәйләргә 90% шәфкать туташларын тора. Шуңа күрә балалар хирургиясендә, балалар өлкәсендә, сәламәтлек өлкәсендә шәфкать туташларының роле бик тә зур. Ул әйтеп бетереп түгел.
Хәзер хирургия бүлегендә 11 шәфкать туташы хезмәт куя. Өлкәннәре яшьләрнең һөнәр серләренә өйрәтә. Коллектив дус бердәм, аларның һәр кайсының төп сыйфаты балаларны ярату, ярдәм итү. Безнең шәһәрнең ак халатлы фәрештәләре беренче шәфкать туташы Англиялы Флоренс Найтингелдан һич калышмыйлар. Шәфкать туташларын бәйрәмләп котлыйм. Аларга сәламәтлек, уңышлар телим. Кәефләре көр булсын. Барса гөрләп торсын. Сүз уңайыннан Камбалар медицина үзәгенең хирургия бүлегенә шәфкать туташлары кирәк. Анда яшьләрен тәҗрибәле остазлар көтә. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Татарстанда 8-ннән 17 майга кадәр артериаль гипертонияны кисәтү атналыгы үтә. Гипертонияны ел сайын яшәрә барган гасыр авыру дип атыйлар. Авыру кайчак сиздермичә бара, югары артериаль кан басымының беренче билгеләре булган баш авырту, йокысызлык, хәлсезлекне күпләр арыганлыкка сылтый. Бу вакытта кешенең йөрәге һәм кан тамырлары ярдәмгә мохтаҗ була. 17 майга кадәр белгечләр шәһәр сырхауханәләрендә авыруларга кан басымы турында күбрәк сөйләячәк. Табиблар сәламәтлекне ешрак тикшерергә киңәш итә. Кавказ шоллы бию ансамбленә 20 ел тулды. Шәһәрдә хәзерге вакытта 21 милли җәмгыять эшли. Аларның күбесенең үз иҗат коллективлары бар. Кавказ шоллы араларында иң өлкәннәрдән. Анда чыгышы белән Кавказдан булган төрле милләт вәкилләре шөгыльләнә. Кичә энергетик мәдәният йортында ансамбльнең юбилей концерты үтте. Бишүләрнең беренче чыгышы да шул сәхнәдә булган. Сәхнә арты кайный. Берничә минуттан Кавказ шаллы артистлары тамашачы каршына чыгачак. Биючеләрнең иң өлкәне 78 яшь, иң кечесенә 4. Диана Бергә 5 яшьтән йөри. Бүген алар лезгин биюн башкарачаклар. Кызлар үз халыкларының культурасын, телен яхшы беләләр. Лезгинская воскресная школа, ее ведет наша лезгинская учительница, Джирия ее зовут. И мы каждое воскресенье собираемся, учимся, нас учат, танцуем, также всякие спектакли ставим, сценки разные. У меня родители из Азербайджана, я сама отсюда. Я хожу в родник 3 года. Ну, за эти 3 года я уже много умею, конечно. И мне очень нравится танцевать. Сәхнәдә кабатламас Дэни Абрамашвили, грузин милли җәмгыяте һәм бию ансамбленә нигез салучы. 20 ел эчендә коллективта 300-дән артык кеше бейгән: грузиннар, Азербайҗан, чечен, осетиннар, татарлар, руслар. Бүген ансамбльдә 3 состав. Алар шәһәр күләм бәйрәмнәрдә Татарстан буенча һәм Россия төбәкләрендә чыгыш ясыйлар. Халыкара бәйгеләрдә җиңгәннәр. Биюләрне Денис Сергеевич үзе өйрәтә. Бию аның беренче һөнәре. В обязательном порядке, значит, это называется черкесская лечоха, вот то, что сверху видите. Обязательно должен быть ремень и кинжал, без этого уже невозможно. Ну, обязательно папах, обязательно вот такие сапожки. Кичәдә Кавказ шалының иҗатташ дуслары, милли җәмгыятьләр вәкилләре шәһәр җитәкчелеге катнаша. Ансамбльнең юбилей уңаеннан Дэни Абрамашвилига күп еллык иҗади эшчәнлеге һәм халыклар дуслыгын ныгытуга куйган хезмәте өчен рәхмәт хаты тапшырыла. Дөресен әйтергә кирәк, менә бу Кавказ халыкларының мәдәниятен халыкка җиткерү өстендә бик күп, иң күбе эшләгән кеше шушы Денис Сергеевич инде. Аны кайсы милләт дип кайчакны нәрмән дип тә беләләр, грузин икәнен кайчакны белеп тә бетермиләрдер бәлки, осетин дип тә әйтәләр. Ул инде менә шушы бөтен Кавказ халыкларын берләштергән кеше, берләштергән шәхес. Матурлык дөньяны коткарыр, кешеләрне явыз ниятькә караганда сәнгать һәм әдәбият ныгырак берләштерә. Кавказ шаллы ансамбле моңа асыл дәлил. Рим Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Алдагы елларыгызны файдалы һәм күңелле үткәрегез дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Мясная продукция компании Essen поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах Essen. Эффективный курс экспресс-похудения. Приходи в тонус-клубе. Все для хорошей фигуры. Звони 53 46 44. От керамической плитки и пластиковых панелей ПВХ до мебели для ванных комнат и сантехники от ведущих производителей. По самым демократичным ценам в магазине «Стройфорум» на улице 40-летия Победы 90/2.